Вакыттарды булмай туктатып. Бар мусулмандар өчен иң кадерле шәһри Рамадан айы тамамланып, Башкортстан мәсҗидләрендә байрам вәгазьләре һәм гайет намазлары үтте. Һәр бер өйдә тава итен сыгарып хужабикәләр тәмлекәстәр бешерде, якындарын һәм күршеләрен һыйлады. Мул ризыклы тавын артында бер-берен котланылар. Халкыбыз гайет кунаксыл һәм ихлас шул. Сибай калаһында яшәүче Альбина Куддус кызы 4 бала әсәһе. Урада гаетенә балларым кайтты. Шуннан без мәсҗидкә юлландык, ди Мөслимә. Кызым менән улым йөгереп өстәл әзерләйләр, аталары балалар кемегә савап алгыга килә дигә өстәл әзерләп, кеме салат эшләйм монда нимә шайтып матур итеп өстәл әзерләп, үзләренә күрә шулай савап алырга тырышалар инде. Үзеңдең гаиләңдә кадерле кеше икәнеңде аңлайһың. Һинең өчен барыбер яратып, йөгереп йөргәндәрен аңлайһың. Урада тәрбия бит ул. Өйдә балаларыңа тәрбия, утырып һөйләшеп алабыз. Южный касабаһы катындары үзебезнең шул төркемдә бар бит инде шунда язышабыз да, әүдем йыелышабыз. Мин балаларга уеннар үткәрәм инде. Балаларга уеннар үткәрергә яратам. Да кызларга итәм, ярдәм иткән кызлар да була. Гомумән балалар менән уеннар, шундай төрле байрамдар булса, как ведущий булып та сыгырга тура килә. Сулпан балалар театры актрисаһы калалагы төрле хәйрия дини мәҗлесләрдә әүдемлек күрһәтеп, ошо сараларда зур теләк белән алып баручылардан бере. Дини мәҗлес я мәүлид булһынмы, сценарие һә дигәнчә язылып куя. Юқы әз эләкһә лә армайһың, кулышта иркенәя, кәеф тә башка, талпынып, осып йөрейһең, ди ул. Раббыбыз һәр кешегә шундай ихласлык, яхшылык кылырга ынтылыш бирһен ине.